Әти, Әмир әйтә, Татарстанның президенты бетәди. Кайсы Әмир? Безнең класстагы Әмир. Минем әти барсын да белә ди ул. Аңа әтисе, шулай дип әйткән, ничек бетә ала инде ул? Ярар, утыр алайса, кызым, әйдә аңлатам. Быел бетәр кебек шул. Синең каникул башлангач, 1 июньнән Русиядә яңа канун кертәләр. Татарстан депутатлары Конституциядән президент исемен алып атарга тиеш булачак. Президент Рөстәм Миңнеханов моның белән ризалашмады, дөрес, ләкин ачыктан-ачык каршы да чыкмады. Мәскәүдән шүрләде. Канунны үтәргә мәҗбүр булачакбыз диде. Ничек инде әти, Татарстан президентсыз нишләячәк? Кызым, мин туганчы Татарстанның президенты бөтенләй юк иде. Әле әниең белән танышта түгел идек. 1991 елда синең кебек мәктәптә укыдык. Шул елны Татарстан халкы үзенең беренче президентын сайлады. Син суверенитет сүзен беләсең бит? Әйе, андый сүз дә бар иде. Ул чорда бар республика нык үзгәрде. Татарлар күтәрелеп китте, туган телдә сөйләшә башлады. Башка илләрдәге татарлар Казанга килә башлады. Үзебез дә чит илләргә чыга алдык. Дөнья ирекле, рәхәт булып китте. Ул чакта беренче президент Миңтимер Шәймиев иде. Ул 2010 елга кадәр президент булды. Ә хәзер Миңнеханов? Әйе, 2010 елда Татарстан яңа президентлы булды. Рөстәм Миңнеханов президент итеп 2 тапкыр сайланды. Ә син яратасыңмы аларны, әти? Яратам дип, Шәймиевме, Миңнехановмы, кем булса да президент Татарстан халкы өчен эшләсен иде. Татар мәдәниятен, телен сакласын иде. Шын президент Сабантуйдагы батыр кебек, көчле, кыю, булдыклы, гадел булырга тиеш. Тик соңгы елларда Мәскәүдә республикаларның үз президентлары булмаска тиеш дип сөйли башладылар. Русиядә бер генә президент, ә республикаларда башлык булсын диделәр. Ә Татарстан каршы идеме? Әйе, Татарстан башта моның белән ризалашмады. Йомшак кына республика үз җитәкчесен үзе ничек тели, шулай атарга хокуклы дип белдерде. 2020 елда Владимир Путин алдап-юлдап Русия конституциясын үзгәртте. Ул инде 20 елдан артык илдәге бердән-бер авторитар һәм бөтен халыкны буйсындыра торган җитәкче. Путин хакимияткә килгәннән бирле Русиядә ирекләр шикләнә барды. Хокуклар кысылды. Менә ул яңадан Татарстанда президент атамасын бетерергә кушты. Татарстан каршы дәшеп карады, ләкин хәзер инде Путин колакта салмады. Казанның көче җитми шул, чөнки депутатлар да, түрәләр дә Путиннан бик курка. Ә Шәймиев һәм Миңнеханов булар үзләре нигә дәшмисең? Аларга президент булу ошамыймыни? Аларга ошыйдыр ошавын. Ничек ошамасын? Икесе дә президент хакимиятен үзләрен байыту максатында да бик уста файдаланды. Шәймиевләренә бар Русия буйлап 6нчы иң бай гаилә иде. Миңнеханов та калышмады. Үзе дә байыды, ә хатыны Гөлсинә аның үзендә узып китте. Бу безнең кебек гади халыкка ошамый. Җитмәсә, алар икесе дә Татарстан бәйсезлеген яклауда куркып калды. Чигенгәннән чигенде. Татар телен сакламады. Хәтта президент исеменнән дә шыпырт кына ваз кичү белән килеште. Әти, без нишлибез инде президентсыз? Баш исән булсын, кызым. Шулай да Татарстанга кыен булыр. Президент бит ул республика суверенлыгы, аерым статус дигән сүз. Иреклек елларында Татарстан акчасы күбрәк үзендә кала иде. Яңа мәктәпләр ачылды, хәтта Татар университеты да эшли башлаган иде. Син менә шәһәр мәктәбендә татар телен өйрәнәсең. Без әниең белән татарча авылга кайтканда гына өйрәндек. Мәктәптә укытмадылар. Хәзер яңа мәктәпләр булмаячакмы? Мин бит татар теле дәресен бик яратам. Өйрәнербез, кызым. Татар телен ничек тә булса өйрәнербез. Мәктәпләр дә булыр. Тик менә татар телен генә күп укытмаслар шул. Хәзер бик аз укыталар. Президентларыбыз да, без үзебез дә татар телен яклый алмадык. Менә шулай яшәде Татарстан соңгы 31 елын, балам. Буларны үзем күрдем. Син дә белеп тор. Шәп булган икән, тагын шулай булсын иде.